Bizning turli төбәкләрдә, төрле районнарыбызда көрәшчеләр барып чыкты. Мәсәлән, кем уйлаган 10-15 ел элек Чемшә районында, андары менә Иңгерак, Бөгелмә районнарында чемпионнар чыгып. 100% әйтмим менә районнарда, но эштән икесендә, күбрәк тә дәрдәле районнарда һәрберсеннән берәр булса да чемпион була алырлык көрәшчеләр бар. Әмма ләкин әйтәсе килә беренче район бар бик артта. Менә мәсәлән, менә якында гына, Казан артында гына, Казан соның әнинең Волгабызның тыягында гына урнашкан Югары Слан районында бездән бик аксак. Анда инде моннан 5 ел элек үземнең ученикны куеп караган, аның малае тренер башлап бергән анда инде Тохватуллин Рамис дигән җегетебез. Но менә ничектер Алла китә алмыйлар мине. Орай без район барып сөйләштек, ул малайны рекомендация иттем. Но Алла китеши һәрбер кешедән тора вакыт инде мине инде яда күптән күргән әйттем, менә бит юк бит инде. Фәртә булай бит инде, тәгә бит инде. Сәбәп табыла, сәбәп түгел кешедән торга тиеш. Менә ул районга тагын бер истәмә кеше кирәк анда. Шуңа вакытларда ярышларга алып килмиләр бит инде. Тренер була торып бит хәлмәндә элек. Юк, тренер юк инде. Хәзер тренер була торып та килми. Бәлки, может быть, үзенчә инде җитәкчеләрнең игътибары җитми торганда главалар дип әйтәсем килә. Главага түгел бит анда районның бар бүлек җитәкчесе, спорт һәм яшьләр үсеше аларның игътибары җитми икән дип тә уйлап куям инде. Финанс ягында җитми икән. Менә юк инде, менә шундый берничә район бар, ярышларга да катнашмыйлар. Шуларга һәм тагын кайбер районнарда, мәсәлән, менә Апасны әйтәм сезгә. Апаста мин дә эшләп киткән, мин үзем анда аны Ренат Гиланов дигән җегетне җибәрде, бик мотор җигән җегет заманында, аны мин бик тә үзем алып, тренер иттереп, мотор эшләп киткәндә, аны турында газета язып җибәргән иктә. Главалар күреп алганда, Ренат ничагында әйтә ул, кайтсын аны итеп бирәм. Кайтарлар чынлап та, сразу итеп бирде, көрәш вроде китте. Но үзегенә, менә икенче примерда әйтәсем килә, ул үзегенә анда там ким дигәндә 5-6 тренер кирәк. Менә шуны да җибәрәсе килә, Апас төбәген нәзәр күтәрергә. Хәтта менә дигән станда Ренат эшләп бер генә кеше безнең Казан кебек Казан, Әлмәт кебек Әлмәт команда ничек талсын инде, анында күңел күтәрмәне. Эшләп тырышамын Фәрит абый, үзем менә булмый бит дип әйтә. Ул бит инде күплектә итә ала. Бер тренер белән генә бер районда менә шундый җирләргә истәргә иде менә Апас кебек. Аннан тренерлар белән менә ниндидер бер мастер-класс рәвешендә менә шушы көрәшне генә җыеп, бәлки ачык күнегүләр дә уздырырга кирәктер безгә. Менә шушы бәлки 3 көнлек җыенга чакырып китергән булсак аларны бәлки үзләренә ниндидер бер уңай сүзләр, тәҗрибә сүзләр. Менә безнең мәсәлән без инде ул көрәшнең үсүе белән бергә кемчелекләр дә күренә шулай. Хөкемдарларның да осталыгын арттыру бергә барырга тиеш. Менә мин уйлавым буенча, теге начальство хөкемдарлык итәргә дип әйтәсем килми. Мин үзем дә шулар арасында инде. Әмма ләкин аз гына без көрәшнең алга баруыннан егетләрдән әзрәк артта калабыз дип әйтсәм дә дөресрәк булыр дип әйтәм. Дөресен әйтсәң, үсеше әйбәтрәк бит инде егетләр. Шуңа күрә шушы үзебезнең танып аксаклыкны сез әйткәнчә җыеннар җыеп, судьялар арасында да, тренер арасында да җыеннар җыеп укытырга кирәк инде. Беренчедән, икенчедән азрак кына безнең җитми әйтеп киткәнчә фәнни яктан да үстерергә кирәк. Фәнни яктан үстерү өчен аңа кирәк брошюралар язарга тиеш безнең. Ничек итеп шөгыльләндерергә, бүтән төрләрдә бар, ә безнең татарча көрәшнең андый брошюралар юк әле. Шул ук медицина туклануы медицина бергә кертеп, моның өчен безнең мөмкинлекләр бар дип әйтәсем килә. Безнең Казаныбызда федераль академия физкультура бар. Шушында ниндидер бүлек ачып, шундый профессорлар киңәшешеп, менә шулар белән берлектә эшләргә. Шушыны фәнни берләшмә булырга тиеш безнең шушы көрәшне үстәргә. Без бит инде урын алабыз, татарча көрәшне кешесен күбәйтәбез һәм яхшы урыннарга алуга түгел, безнең максатыбыз булырга тиеш түгел. Булырга тиеш ничек итеп шушындый зур уңышлар ирешкәннән соң да җегетләребез сәламәт булып кала алсыннар. Киләчәктә илебезгә хезмәт алсыннар. Шушы төбәктәме, бүтән төбәктәме сәламәт калып, үзенең хезмәт юлын сәламәт килеш спорттан чыгып китә алсын дип.